Xayrlı kеш, hürmetli televizor караучылар. Müslim телевидениесі өзінің тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шаймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. 2019 елда Татарстан Республикасы Дәүләт Советына депутатлар сайлауы узачак. Тавыш бирү тәртибенә кергән үзгәрешләр белән таныштыру, сайлауларның әзерлеге һәм оешкан төстә үткәрү максатында Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе укулар оештырды. Әлеге укуларда безнең районнан сайлау комиссиясе вәкилләре Илзир Мадияров, Илнар Миргалимов һәм Илдар Мөбәрәков катнашты. Алар мизгел яшьләр үзәгендә сайлау комиссиясе членнарына дәресләр бирә башлады. Әлеге дәресләр 3 модульдан тора. Укуларда барлык комиссия членнары да катнашачак. 1 апрельдә хәрби хезмәткә чакыру комиссиясе рәисе урынбасары Илшат Яббаров җитәкчелегендә чакырылыш комиссиясе утырышы узды. Хәрби хезмәткә чакыру комиссиясе эшендә Мөслим һәм Сорман районнары хәрби комиссары Дажгын Гасанов, шулай ук полиция, халыкны эш белән тәэмин итү үзәге, мәгариф, спорт өлкәсе вәкилләре катнашты. Бүгенне комиссия утырышына 30-дан артык егет чакырылды. Комиссия әгъзалары потенциаль солдатларның шәхси эшләре белән таныштылар. Үткәрелгән утырыш нәтиҗәләре буенча алда торган язгы чакырылышка бурычлар билгеләнде. В этом году в Муслимовском муниципальном районе будем призывать 30 человек призывников. В основном они будут служить в Центральном военном округе. Это наш Екатеринбург, Оренбург, Самара, Саратов и наш подшефная часть Сергей Посад. Армияда хезмәт итү һәрбер егетнең изге бурычы. Һәрбер егет ират кеше барып кайтыра тиеш. Армияга ул һәрбер эшкә кергән җирдә сорыйлар военный билетны. Алдагы атнада егетләребез медицина күзәтүе үттеләр, кан анализлары тапшырдылар, йөрәк эшчәнлеген яздырдылар. Егетләрнең сәламәтлеге тулаем алганда канәгатьләнерлек дип белдерә табиблар. 5 дней проводили медкомиссии. Сравнение осеннего призыва у нас снизилось уровень заболеваемости. То есть больных меньше. Каждым годом становится меньше и меньше. Ребята здоровые, они готовы служить. Армияга барырга кирәк, җегетләр үзләрен үзе икәннәрен аңлап кайталар. Аннан соң алар бу хәрби һөнәрне әзрәк өйрәнеп кайталар. Алар аңа белергә тиешләр, киләчәктә аларга кирәк буламы, кирәк булмыймы? Асын без белмибез. Әмма ләкин армия мәктәбен, университетын алар барса да узарга тиешләр. Россия Федерациясы Кораллы көчләре сафына язгы чакырылыш 1 апрельдә старт алды һәм 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Язгы чакырылышта Мөслимнән 30 егетебез армия сафларына алыныр дип көтелә. Лилия Шаймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Яз кояшы үзенең җылы нурларын көннән-көн мулрак сибә. Димәк, тиздән Мөслимебез кабат яшеллеккә, гөл чәчәкләргә күмеләчәк. Мөслимнең төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләре җәйге чорга әзерлек сезонын февраль аенда ук башлады инде. Теплицаларда 1 чәчү 2 февральдә башланган. Бу вакытта оешма хезмәткәрләре 40 меңнән артык төп петуния, сальвия, калиус һәм башка чәчәкләр утырткан. Теплицалары 5, аларның 2 җылытылган. Тагын бер теплица ясала. Аларда хезмәт куючы Ләйлә Кырбыева, Анастасия Михайлова, Гөлшат Гали Әхмәтова эшнең бөтен эшкәлеген белеп башкара. Быел елны 40 мең ләп чәчәк утырткан булсак, быел инде 40 меңнән ул байтак артып китә. Чөнки безнең участокларыбыз һаман да арта. Шуңа төрләре теге елга карый үзгәрәк. Быел инде чәчәк төрләрен әзрәк арттырырга тырыштык. Күп еллыкларны тагы өстәдек. Зельфиниумнар, рудбекиялар шул. Үсентеләр махсус пластмасса савытларда үстерелә. Кышның соңгы аенда утыртылган 1 еллыкларга ашлама кертү, пикировка эшендә алып баралар. Хәзер инде күчереп утырту эшләре өстендә эш алып барабыз. Безнең инде быел башка еллардан аермалы буларак чәчәкләрне күп. Уже 4 теплица тутырдык. Безнең 5нче теплицага күчәбез дип торабыз. Алла бирсә, менә көннең әзгенә җылытканын көтәбез. Шул эшнең самый кызу вакыты. Теплицалардан кызу түзәбез, эшлибез, тырышабыз һәм алга табадан нык итеп тырышып эшләргә. Бу оешмада ни бары бер ай гына эшлим әле. Коллектив бик дус, бик матур эшлибез. Чәчәкләрне үстерү серләренә өйрәнәбез.
Это наш череночник. В прошлом году черенковали туи, ивы. Вот посадили в этом году по горшочкам, хорошо прижились. Будем еще делать больше. Узган ел район буенча 12 мең куак һәм 6 мең төп агач үсентесе утыртылган иде. Аларның күбесе кешеләрнең ихата алларында урын алды. Капка төпләрендәге агачларга райондашларыбыз да игътибарлы булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Рухи әхлакый үсеш елы кысаларында үтүче чараларның чираттагысы яңа осы авыл җирлегендә планлаштырылган иде. Әлеге чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Өлкәннәрнең тормышын ничек төрләндерергә, иҗтимагый киңлек структурасын яхшырту өчен нәрсә эшләргә, яшьләр тормышына нинди яңалыклар кертергә, авылда эшмәкәрлекнең кайсы төрен үстерү уңышлы булачак. Чарада катнашучылар шушы сорауларга бергәләп җавап эзләде. Яңгыраган тәкъдимнәр арасында эш планы итеп алырлыклары да бар иде. Җирлектә яшәүчеләр тудырылган шартлардан канәгать булуларын билгеләп үттеләр. Әле менә бүгенге шушы бәйрәмгә килгәч тә таратып салганнар шушы Мөслимнең әхлак кодексын. Шуның белән инде тиз генә танышып чыктым. Һәм инде бу монда бүтән элементларда искә алынган дисәң дә мөмкин, дисәң дә ярый. Без инде нәкъ шушы кодексча итеп, мин үзем 40 ел мәктәптә эшләдем. Менә шушы кодексның һәрбер пункты буенча эшләгәнбез икән дип уйлыйм. Һәм хәзер дә әле шушы эшне дәвам итәргә тырышам. Мы проживаем здесь уже 8 лет. Приехали сюда с внуком, с мужем, с семьей. Очень нам нравится. Мы здесь чувствуем себя как дома. Все нам родные. Соседи отличные. Говорят, не надо родни, если соседи хорошие. Это для нас вообще. Односельчане, все соседи. Выручает. Ребенок здесь себя чувствует. У нас внуку 11 лет. Он себя очень чувствует здесь комфортно, хорошо. Җыенга килүчеләр өчен үзешчәннәр күңелле концерт номерлары да әзерләгән иде. Мөнира Арсланова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Нәүрүз бәйрәмен зурлап билгеләп үтү җирлегебездә матур традициягә әйләнеп бара. Узган шимбәдә Мәлләтамак авыл җирлеге халкы да яз бәйрәмен каршы алу уңайыннан концерт тамашасы оештырды. Сыйнигъмәтле мул табыннар әзерләнде. Урыннан коллегаларыбыз репортажы. Мәлләтамак авылында Нәүрүз бәйрәмен зурлап билгеләп үттеләр. Авыл клубына бу көнне җыйналган җирлек халкы, кайткан кунаклар җыр биюләрне тамаша кылып кына калмады. Карга боткасыннан да уз итте. Чәй тәм томнары белән тулы бәйрәм табыны артында кадерле кунак булып утырды. Менә без бүген Мәлләтамак культура йортына килдек. Нәүрүз бәйрәме бара. Бу Нәүрүз бәйрәме электән үк килгән бит инде. Бик күңелле, бик күп кеше җыелган, концерт номерлары белән арсу оештырганнар. Инде дөньялар имин булып Ходаем барыбыз да исән булып яшәргә язсын инде. Бик күңелле. Нәүрүз бәйрәме инде ул бик зурлап һәрбер җирлектә үтә торгандыр дип уйлыйм. Менә безнең җирлектә дә өлкәннәр дә балалар белән бергә һәм инде һәркем үзенең шушы бәйрәмгә күчтәнәшен дә алып килде, җырында, шигырында бүләк итте. Безнең җирлектә гомумән бу бәйрәм бик матур үтә. Бик үзенчәлекле бәйрәм ул Нәүрүз. Бу көндә кунакка йөрү гадәте дә бар. Бер-береңә булган ачу үпкәне онытырга, гафу итәргә дә кушалар. Авыл клубына җыелган олысы кешесенең күңелләре күтәренке, кәефләре дә яхшы иде. Нәүрүз бәйрәме ел сайын бик истәлекле үткәрәм. Элек мәктәпләрдә дә бер елга калмыйча Нәүрүз бәйрәмнәрен үткәрдек. Шул бәйрәмнәргә кушылып китә Кошлар көне. Өлкәннәр өчен Нәүрүз бәйрәме шатлыклы да, хисле дә бәйрәм. Чөнки кошлар килә башлагач, язлар килә башлагач, аларның күңелләренә дулкынлану, хисләнү килә. Үткәннәрне искә алалар. Авыл кешесе ул шушы кышкы чираклардан арыну, кышкы тузаннардан арыну дип иң беренче июнь җуадыр ел мөселман халкында чисталык белән бара торган. Һәм мөселман халкында чиста булган йортларга без әйтәбез инде фәрештәләр һәр вакыт чиста йортларга керәләр дип. Бәйрәмнең хуҗабикәсе Нәүрүз бикә ил көннәребезгә тынычлык теләде. Кыш бабайны озатуны балалар аеруча җылы кабул итте. Борынгылар бит Нәүрүзне елмаеп, мул сый белән каршы алсаң, ел уңышлы булыр дигәннәр. Мәлләтамак авыл җирлеге халкы өчен бу елда уңышлы, бәрәкәтле булыр төсле. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.
2 апрельдә халыкара балалар китабы көне билгеләп үтелде. Райондашларыбыз китап укыймы? Укучыларыбызны китапханәгә җәлеп итү өчен ниләр эшләнә? Әлеге сорауларга җавап коллегаларыбыз әзерләгән сюжетта. Мөслим районында 33 китапхана эшли. Халык иң күп йөри торганы Мөслим үзәк китапханәсе. Китапхана 27 төр газета һәм 37 журнал алдыра. Иң бай китап фонды да әлеге китапханәдә урнашкан. Үзәк китапханәбездә барлыгы 53 мең китап фонды бар. Шуның 20 меңе балалар китапханәсендә, 33 меңе үзебезнең үзәк китапханәбездә. Рухият фондыннан, китап нәшриятыннан, культура министрлыгыннан, Милли мәдәният, милли китапханәбездән китаплар кайта. Барлыгы ел буена 2018 елда 7 меңнән артык китап кайтты. Балалар китапханәсе дә үзәк китапханәдә эшли. Биредә китаплар укудан тыш уйнарга да мөмкин. Балаларны китапханәгә тарту өчен төрле чаралар, очрашулар да оештырыла. Үскәндә үк без китап яратып үстәгәндә әтиәниләр китап яраталар, озын, кичкә хәтле. Оннан соң үскән чагында ул китапханәсенә йөреп китаплар укыдык. Оннан соң балалар үстергән чагында китапханәгә йөрү бик мөмкин булмады. Китапны сатып алып укый торган идек. Хәзер инде пенсиягә чыктык, хәзер библиотекага килергә мөмкинлек бар. Оныклар каникул вакытларында кайткан чагында без һәр вакыт библиотекага киләбез. Бик күп китап алып, бик күп китап укып китәләр балалар. Балалар китапханәне яратып йөри. Каникулларда балалардан бушамадык ди хезмәткәрләр. Өлкәннәр дә китапханәне үз итә. Өлкәннәр өчен биредә махсус кичәләр дә үткәрелә. Быел апрель айында без үзебезнең китапханәдә Instagram шилтәрендә кулыма китап алам дигән бәйге игълан иттек. Бу бәйгенең шартлары шунда: китап укучылар татарча әсәрләрдән үзекне 21 көн дәвамында үзләренең Instagram шилтәрендә куеп барырга тиеш булалар. Һәм инде бәйгенең йомгаклау өлешен без бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган көнендә 26 апрельдә ясарга булдык. Китапханәчеләр сәяхәтче чемодан акциясына да старт биргән. Акция кысаларында хастаханә һәм кортлар йортында китап фонды булдырылган. Әлеге китаплар даими алыштырылып тора. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 30 март көнне иратлар һәм хатын-кызлар арасында көчлеләр кубогына волейбол ярышлары үтте. Аны җирлегебезнең волейбол сөюче яшьләре оештырды. 2017 елдан бирле үткәрелүче бәйге бу юлы да командаларның җанатарлары белән мактана алды. Урыннан коллегаларыбыз репортажы. 3нче ел рәттән үткәрелүче ярышларда быел 14 команда көч сынашты. Уеннар Мөслим урта мәктәбендә һәм универсаль спорт залында барды. Иртәнге сәгатьләрдә башланган бәйге кичке сәгать 11-гә кадәр дәвам итте. Спорт белән яшәптән шөгыльләнә башладык. Мәктәптә укыганда, шушы мәктәптә шөгыльләнә башлаган волейбол белән һәм алдагы елларда дәвам иттек спортны. Безнең инде күпчелек заниматься иткән шушы волейбол. Волейболны һаман да поддерживать итәбез. Һәм шул чарадан алып, шушы кубокны оештырырга уйладык үзебез. Спорт белән бәләкәй чактан шөгыльләнәм. Үземне яратам спортны. Хәзер булдырылган хәтлек тренерствында алып барам, яшьләрне тренировать итәм. Волейболны яратам. И Мөслим районындагы волейболга һәр вакытта да беренчелеккә чыгарга, ирешергә теләк һәм егетләрне көчле иттереп үстерергә тырышабыз. Җанатарлар арасында элеккеге укучыларына көч биреп утыручы тренерлар да бар иде. Третий год подряд проводится вот этот турнир, который организовали 4 ребят, бывших волейболистов. Я с ними тоже когда-то вместе играл, был тренером их. Сам я проработал в школе 42 года и отношусь к этому виду спорта с очень положительной стороны. Итоги моей работы – это в прошлом году мои воспитанники Кузнецов, Никита и Хамидуллин стали чемпионами Татарии по пляжному волейболу. Мен үзем элек тәрбияләгән кызларны түзеп тора алмадым, килде мине карарга. Аларның һәрбер уенын күзәтеп барам киләлмәсәм дә. Алар инде хәзер зур кызлар, барысы да семьялы, гаиләле. Шулай үзләренең волейболга булган кызыксынуларын онытмыйлар, һаман да ярышларда катнашып киләләр. Алдынгы урыннарны алалар.
Бәйгедә хатын-кызлар арасында быел да яшьлек командасына тиңнәр булмады. Метре ул җирлеге командасы 2-нче, Морибүләр авылы командасы спортчылары 3-нче урынга лаек булды. Ир-атлар арасында 1-нче урынны яшьлек командасы яулады. Бу команданың 3-нче ел рәттән җиңүе иде. 2-нче һәм 3-нче урыннарны Рушшуган авыл җирлеге һәм Ил-Транс командалары бүлеште. Җиңүче командаларга яшьлек спорт комплексы һәм игәнәчләрдән волейбол сөюче мөслим яшьләреннән мактау грамоталары, медальләр, кубоклар һәм кыйммәтле пакетлар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар реклама блогыннан соң сез «Авылым хатирәләре күңелем сандыгында» исемле район смотр конкурсы кысаларында Метре авыл җирлеге үзешчәннәре әзерләгән концертның дәвамын карый аласыз.